Хәерле көн укучылар. Бүгенге онлайн дәресебезне башлыйбыз. 14 плюс 2x зуррак 44 тигезсезлеген карыйк. X'нең ниндидер кыйммәтләре өчен ул дөрес тигезсезлеккә әйләнә, ә башка кыйммәтләре өчен әйләнми. Мәсәлән, x урынына 5 санын куйык. Әлеге тигезсезлек үтәлмәде, чөнки 24 44-тән зуррак була алмый. Димәк, 5 саны әлеге тигезсезлекнең шешелеше түгел. Ә хәзер x урынына 20 санын куйык. 54 44-тән зуррак, димәк 20 саны да әлеге тигезсезлекнең шешелеше булып тора. Гомумән әлеге тигезсезлекнең берничә шешелеше бар. Мәсәлән, 16, 22, 25 саннары. Ә 6, -5, 15 саннары әлеге тигезсезлекне канәгатьләндерми, яки шешелеше булып тормый. Билгеләмә. Бер үзгәрешле тигезсезлекне санлы дөрес тигезсезлеккә әверелдерүче үзгәрешленең кыйммәте тигезсезлекнең шешелеше дип атала. Тигезсезлекне шешу, аның барлык шешелешләрен табу яки аларның булмавын исбат итү ул. Шешелешләре бер үк булган тигезсезлекләр тигез көчле тигезсезлекләр дип атала. Шешелешләре булмаган тигезсезлекләрне дә тигез көчле тигезсезлекләргә кертәләр. Тигезсезлекләрнең төп үзлекләрен карыйк. Беренче үзлек. Әгәр кушылучыны капма-каршы тамгасы белән тигезсезлекнең бер кисәгеннән икенче кисәгенә күчерсәк, бирелгән тигезсезлеккә тигез көчле булган тигезсезлек килеп чыга. Мисал өчен, әлеге тигезсезлекне карыйк. Димәк, 2 санын сол кисәктән уң кисәккә тамгасын капма-каршыга әйләндереп күчерәбез. -2. Димәк, моның шешелеше булып 8-дән зуррак санлар күплеге тора. Әлеге күплекне санлы аралык дип атыйлар һәм дип билгелиләр. Яки 8-дән плюс чиксезлеккә кадәр ачык санлы нур төзеләр. Аерым игътибар итәргә кирәк, санлы нурда 8 саны буш түгәрәк белән билгеләнде. Чөнки тигезсезлекнең тамгасы катгый рәвештә зуррак һәм җавапта да без аны түгәрәк җәйләргә алдык. Икенче үзлек. Әгәр тигезсезлекнең 2 кисәгендә бер үк уңай санга тапкырласак яки бүлсәк, бирелгән тигезсезлеккә тигез көчле тигезсезлек килеп чыга. Безнең мисалда тигезсезлекнең 2 кисәгендә 8-гә бүләбез яки 8-дән 1-гә тапкырлыйбыз. Димәк, баштагы тигезсезлек белән x кечерәк яки тигез 9 тигезсезлеге тигез көчле. Бу тигезсезлекнең шешелеше булып 9-га тигез яки 9-дан кечерәк булган саннар күплеге тора. Бу күплек минус чиксезлектән 9-га кадәргә санлы нур төзи. Димәк, җавапта минус чиксезлектән 9-га кадәр 9-ны да кертеп, чөнки тигезсезлекнең тамгасы кечерәк яки тигез, санлы нурда да без аның 9-ны буялган түгәрәк белән билгеләдек һәм җавапта квадрат җәйләргә алдык. Өченче үзлек. Әгәр тигезсезлекнең 2 кисәгендә бер үк тискәре санга тапкырлап яки бүлеп, тигезсезлекнең тамгасын капма-каршыга үзгәртсәк, бирелгән тигезсезлеккә тигез көчле булган тигезсезлек килеп чыга. Димәк, мисалда тигезсезлекнең 2 кисәгендә -7-гә бүләбез. -7 тискәре сан, шуңа күрә тамга капма-каршыга әйләнә. Димәк, санлы нурда -4. Димәк, минус чиксезлектән -4-кә чаклы ачык санлы нур төзи. Без үзебез тикшергән мисалларның һәр кайсында бирелгән тигезсезлекләрне ax зуррак b, ax кечерәк b, ax зуррак яки тигез b, ax кечерәк яки тигез b рәвешендәге тигез көчле тигезсезлекләргә алмаштырдык. Биредә a һәм b нинди дә булса саннар, x үзгәрешле. Мондый төр тигезсезлекләр бер үзгәрешле сызыкча тигезсезлекләр дип атала. Ә санлы аралыкларны, аларның әйтелешен һәм сурәтләүне, координатлар турысында билгеләүне таблицадан карый аласыз.
Бүгінгі онлайн дәрісте бір өзгерішлі тегісіздіктер темасының теориясын қарадық. Мисалларны практик үдішті дәвам етербіз.